Татарстанда ковидқа қарсы мәжбүри вакцинацияны ғәмәлдән шығардылар. Мәскәүдә битлек режимы бетерелде. Эпидемия белән сау булашабызмы әле иртәрәкме? Турыдан-туры эфирда Тояны нокта тапшыру студияда Алмазафият исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, без турыдан-туры эфирда эшлибез. Каршыгызда төймәләр бар, килешмәсәгез кызылга, килешсәгез зәңгәргә һәм ак нейтралитет билгесе. Илнур, 80% безнең гомуми иммунитет, коллектив иммунитет дип әйттеләр. Кичә генә әле баш дәүләт санитар табибы Марина Патяшина имзалады. Нәрсә дигәнне аңлата ул 80% иммунитет? Бу аңлата 80% кешенең организмында бу шердән каршы антителалары бар дигән. Алар вакцинация белән алынган яки инде бу кешеләр авыртканнар бу шер белән. Әлбәттә 80% ул безнең бик зур, чөнки 80% булгач, менә шушы без әйтәбез инфекция цепочкасы ул инде әлбәттә кинәт кенә шулай üzülеп китте дисәк була бүгенге көндә, чөнки әле без бер айлык әйтсәк тә әле вакытна да авыртучылар бик күп иде ул вакытта. Бүгенге көндә менә Аллага шөкер без инде бу авыртуның аска тәгәрәгәнен күрәбез. Шуннан да хастаханәләрдәге хәтта бушаган урыннарга да игътибар итсәк, инде шуннан да әкренләп бу вирусның, бу эпидемияның китүе ачыкланыр. Әле тагын бер тапкыр аңлатып китик әле, мәҗбүри вакцинация кемнәргә кирәк иде ул? Ни өчен мәҗбүри булды ул? Менә шул хакта аңлатып китсәк иде. Беренчедән ул медикларга, чөнки без иң беренче аның белән эшлибез. Аннары инде укытучыларга, тәрбиячеләргә, госслужащийларга, аларга беренчедән үк ясарга тиеш һәм 60 яшьтән өлкәнрәк халыкка. Ул үз нәтиҗәсен бирдеме менә вакытында шундый кырыс чаралар кертү һәм кешене мәҗбүриләтеп шулай вакцинация ясаттыру, хәзер менә инде аның нәтиҗәсе уңай булды дип фаразлап һәм әйтеп буламы? Әлбәттә, әлбәттә әйтеп була, чөнки ул бит безне заражениедан сакламый дип әйтәбез инде. Чөнки заражение була ала, әлбәттә. Икенче яктан карасак, үлемнән саклап кала. Барыбер ничектер җиңелрәк безнең пациентлар кичерә коронавирус инфекциясын. Ансын әлбәттә әйтеп китә алам соңгы көннәрне искә алып. Айдар, хастаханәләрдә хәл ничек? Чөнки моңа кадәр гадәттә инде кемнәрдер рәсми статистикага ышанмый иде, кемнәрдер карый иде. Нәкъ менә әгәр дә хастаханәләрдә урын булмаса, димәк, хәл чыннан да мөшкел. Әмма сезнең саннарыгыз алар ничектер күз буяу өчен генә дип әйтүчеләр дә булды. Хәзер чыннан да хастаханәләр бушап, инде табиблар бераз иркен сулый алалар дип әйтеп буламы? Чыннан да алмас, хөрмәтле тамашачылар. Әлбәттә, бүгенге көндә табиблар турыдан-туры үзләренең төп эшләре белән шөгыльләнә башлады һәм инде аларны югары дәрәҗәдә дәвам иттерә. Без бит инде һәр вакытта да, һәр тапшыруда да әйтеп киләм. Йөрәк-кан системасы авырулары, яман шеш авырулары, алар бер кайда китмәде һәм шул ук вакытта травмалар, имгәнүләр, алар бер кайда китмәде, ләкин бүген чыннан да тулысынча дөреслеккә туры килә бу мәгълүмат. Авырулар азая, ковид белән авыручылар, алар теге сырхауханәләрдә бигрәк тә әзәйде. Чөнки менә табиблар әйтеп китәр әле, бүгенге көндә ашыгыч медицина ярдәмен күрсәтүгә сырхауханәгә беренчел амбулатория дәрәҗәсендәге эшләүче учреждениеләрдә әлбәттә нагрузка кимеде дип әйтергә була. Чыннан да мөрәҗәгать итүчеләр бик аз. Һәм социаль шәртләрдән дә мин аны күрәм. Чыннан да теге табибка мөрәҗәгать итү яисә югары температура белән, ләкин куанырга иртәрәк дип уйлыйм. Рәхимә ханым, без соңгы арада инде күбрәк шул балалар арасында ковидның таралуы турында сөйләшә идек. Хәтта инде балалар өчен вакцина уйлап табу турында күп сүзләр йөрде. Шушы омикрон дигән штамм ул инде нәкъ менә беренче чиратта балаларга бәрә дип әйттеләр. Мәктәпләрдәге менә бу хәл ничегрәк үзгәрде, бу яңалыклар һәм бу үзгәрешләр белән? Ничектер динамика сизелдеме сезгә? Белесезме, балалар арасында авыручылар булды әлбәттә. Прививка ясатучылар да булды. Ләкин менә без инде бөтен мәктәпне ябу очрагы булмады, ләкин сыйныфлап ябылды. Анда да барысына диагноз куелмаган иде. Шуңа күрә балалар төрлечә авырдылар. Шуңа күрә мин инде әйтәм, прививка ясату балалар арасында да инде ата-ана теләге белән булды һәм инде үз теләкләре белән булды.
Агыман балаларның авыруы ничегрәк үтте икән? Әдилә, сез очраштыгызмы? Чөнки барыбер әйтәләр, кемдер кайбер балалар инде моны ничектер симптомнарсыз гына үткәреп җибәрә дип, кайберләре инде чыннан да ниндидер авырлыклар кичерә, әле Илнур бу хакта сөйләр. Сез үзегезнең гаиләдә ничегрәк сиздегезме? Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле телевизор караучылар. Алмаз инде шушы якты мотор студиясы котлы булсын. Беренчедән, икенчедән, ковидка килгәндә 2020 елдан алып инде без гаиләдә берничә тапкыр авыртып алдык. Безнең антитәнчекләребез дә бар, шулай ук балаларда берничә тапкыр авырдылар. Менә мин нәрсә әйтәсе килә, мин өйдә мәсәлән кичкенә бала белән изоляциядә утырсам да, миңа ул ковидларны, омикроннарны мәктәптән балалар бакчасыннан, шулай кызым мәктәптән улым алып кайтып, безне һәр даим шулай сыйлап тордылар. Шуңа күрә инде без исән сау авыртып, менә шушы авырулардан чыктык дип әйтәсем килә. Ләкин каршы әтиәниләрендә әйтеп була, белгән килеш баласының авырганын, температурасын, хотя без үлчәп кертәбез әлбәттә. Шуңа карамастан да менә кай вакытта баланың температурасы төшеп киткән очрак буламыдыр. Менә монда әтиәниләр баланың инде иртә белән кәефе булмаганын күрсәләр дә, барыбер кем белән калдырыйм баланы. Әйе, нәкъ эшләү вакыт җитмәй алар буладыр. Илнур, балалар бик авыр кичердеме? Әллә инде җиңелрәкме? Монда бит инде хәзер бүленеш бетте һәм шул статистикага күз салсак, алар инде алар белән хәзер ничектер 1-8 дәрәҗәдә дә эләктерәләр дип әйткәннәр иде. Алмаз, чынлыктан бу менә шушы омикронның күбрәк балаларга ягуы, аларның авыртуы, ул менә мин инде теге балалар врачы буларак ничектер сөендереп тә җибәрде. Ни өчен дигәндә, менә шушы бу вирусның икенче вектор буенча китүе буенча. Чөнки менә без карасак, алдагы вирусларны әйтик дигәндә, күп бит алар вирусларда барыбер балалар күбрәк авырталар. Менә шушы салкын тигән вируслар белән. Зур кешеләр алар әзрәк авырталар. Моны ничек аңлатырга? Без аңлатарык элегрәк инде әйтәдек. Менә инде бу кеше инде бу ширләрне кичергән, шуңа инде бу вирусларны әзрәкләктерә. Балалар әле ширләмәгән, шуңа алар күбрәкләктерә. Менә бу коронавирусның шундый вектор алуы, ул әлбәттә ничектер яхшы хәбәр. Ни өчен дигәндә, бу коронавирус ул үзен менә шушы сезон вирусы кебек тота башлады. Һәм бәлки тизрәк бетәр дигәндә өмет бар. Бетү дигән сүз юк беркайчан да. Ул кайтачак бар. Кимер дип, аның турында әле аерым сөйләшәбез. Равилә ханым, сез ничегрәк очраштыгыз моның белән? Әле инде азык-төлек туклану ягы буенча инде без тапшыруның икенче өлешендә сөйләшәбез. Менә шул кешеләр бит хәзер 2 өлешкә бүленде дип әйттек без, вакцина яклы һәм вакцина каршы булучылар. Менә үзләрендә бу вирусны кичергән кешеләр ниндирәк фикердә тора икән? Ни өчен вакцина ясатмам дигән уйлар килмәдеме? Мин бит инде менә бу ковид зәхмәте нәеме. Мин аның белән 2 кат больница яттым, инфекционный больница яттым инде. Һәм бик авыр чыктым мин. Аннан соң миндә теге осложнение белән дип әйтәм, урысча әйтәм инде. Мин 9-нче больница яттым, реанимациядә. Чөнки мин үзем гаепле, чөнки әйбәт кенә үтте бу дидем дә, кан сыяклаучы электрик смол, шунда аны да эчмәдем. Һәм инде үлдем дигәндә генә чыктым, әлхәмдүлиллаһи. Аннан соң минем гаиләм бик зур бит инде, гаиләмнең яртысы минем кадатты, вакцина ясатты, яртысы юк, мин үзем ясатмаган идем, һәм мин әйттем, ясатасым калган икән дидем. Шундай фикергә килдегез. Шундай фикергә килдем. Ләкин барыбер менә шул ук инде табиблар да әйтеп килә, шуннан да җиңелрәк кичәләр. Моны бит инде соннарга да карау кирәк түгел. Чынлыкта хастаханәләрдә булган бу авыручыларның хәленә карап та нинди йогынты ясаганын сизеп һәм әйтеп буладыр. Менә вакыт узды хәзер, шул ук хәле битлекләрне инде кайбер шәһәрләрдә киметә башладылар. Айдар, ничек уйлыйсың? Битлекнең дә әһәмиятле булуы хәзер инде үз нәтиҗәсен бирәме? Котлаулы сорау шуннан да алмас, чөнки тиешле дәрәҗәдә битлекләр килгән булса, алар әлбәттә үзенең эшен эшләгән булыр, уңай эшен. Ләкин пандемия 2 елдан артык дәвам итә, битте дип әйтергә ярамый, һәм дөрес тә булмас дип уйлыйм. Ләкин процентна карасак, 50% халыкның 50% дөрес дип килгән микән ул битлекне. 2 сәгать саен алыштырган микән. Һәм ияктә генә булмаган микән ул битлек. Бу бер. Икенчедән, менә гомумән битлекләрне алып ташлау, ул бит әле теге авыру бетте, һәм битлексез йөри алабыз, ул үзең өчен кирәк. Менә кеше күмәк җыелган җирдә, шул концертларда, шул сәүдә үзәкләрендә, транспортта дип әйтик инде, ул үзең өчен кирәк, син беренче чиратта үзеңне саклыйсың. Син сау сәламәт булсаң да, башкалардан
башкалар билгесез авыручылар да булырга мөмкин. Шуңа күрә син үзеңне саклыйсың. Шуңа күрә дөрес итеп киелсә, аны хәзер дә мин киюне дәвам итәм. Бу минем турымда. Әйе, һәм табиблар әйтер бәлки, шуннан да ул бит әле инде без тапшырылды, эш күтәрәбез әлеге мәсьәләне, битлек кию, ул бит әле сине шул ук вирустан саклый дигән сүз түгел. Менә аңлатып китсәгез иде. Ул бит инде киресенчә синнән башка кешеләрне саклый дигән. Ике кеше дә килсә. Әйе. Бу шракшыда килсә, әлбәттә соң. Әлбәттә ул процентларының кими, әлбәттә бу инде омикронга караса, соңгы штамга омикронга карасак, әлбәттә анда маскаларның да файдасы әзрәк дип әйткән шундый публикациялар булды бүгенге көндә, чөнки вирус ул менә бик тиз таралды, бөтен кеше белә, минемчә, күрәсең, монда безнең инде Казанга карасаң, мин айларга килешеп китәм, күп кешенең битлеге әлбәттә аның битне капламый, иякне генә каплап йөри. Чөнки инде бу вакытта инде нәрсә дип әйтәсең инде. Бары тик мәҗбүр булганга гына. Әйе. Сүзем килә, менә бу очракта минемчә авыру кеше үзе битлек кияргә тиеш. Менә минем шундый очрак булды, әйме. Бер танышым килде, ширләбрәк киттем әле, балаларга бармадым, юктырырмын дип курыктым. Ләкин безгә килде. Һәм берничә көннән мин ширләп киттем. Бу әле пандемияга кадәр. Һәм менә беләсезме, менә монда әгәр дә ул кеше үзенең ширләгәнен белсә, әгәр дә ул маска кисә, минемчә, менә монда авыру күчмәгән булыр иде. Менә ул вакытларда мин үземдә мәсәлән ул вакыттан ничектер сәерсезрәк карыйлар иде, маска кигән кешеләргә. Ләкин менә мин үземдә дә әзгенә менә пандемияга кадәр ниндидер авыру симптомлары сизгәндә мин маска кия идем. Бу бит инде син менә үзең үзаңың белән башкаларга юктырасың килмәгәндә үзең аңлап кияргә тиеш минемчә. Менә QR-кодсыз тормыш киләчәктә вакцинацияны һәм ревакцинацияны бетермәсме һәм киметмәсме? Бу хакта без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшырабыз, турыдан туры эфирда эшлибез. Һәм инде ковид мәсьәләсе менә бу мәҗбүри вакцинацияны бетерү һәм тиздән бәлки инде битлекләрне бетерү турында сөйләшәбез, чөнки күп кенә регионнарда, шул исәптән Мәскәүдә әлеге битлек киюне мәҗбүрилектән алып. Алина, менә хәзер менә бу чикләүләрнең бетерелүе һәм мәҗбүри булмау ул гомумән вакцинацияны һәм ревакцинацияны туктатмасмы һәм ревакцинация ни өчен кирәк? Тагын бер хат искә төшерик әле. Мәҗбүри вакцинация хәзер туктатылган, ансын инде әйтеп киткән нигез, ләкин ревакцинация хәзер һаман поликлиникаларда үткәрелә. Ләкин ул мәҗбүри түгел шул. Мәҗбүри түгел, ләкин кеше бит үзе дә белергә тиеш, аңларга тиеш, ничек үзенең ничек әйтим инде дөресрәк итеп. Әйе, сәламәтлек турында кайгыртырга тиеш бит бу. Әйе, сәламәтлек турында кайгыртырга тиеш һәм ревакцинацияны ясарга хәзерге көнгә 80% инде бар дип санала. Ышанырга буламы моңа? Ышанырга була, әлбәттә. Хәзер поликлиникада ышанырга буламы? Без бу саннар турында инде еш бәхәсләшәбез. Әлбәттә, таyyиклар ягында хаклык дип әйтсәм дөрес булыр, ләкин минемчә менә бу сатып алынган сертификатлар без алар турында онытырга ярамый, тиеш түгелбез. Шулай бит, шуңа күрә теге сатып алынган, дөрес булмаган, мендәргә кадалган вакциналар, аннан соң тагын ниләр бар. Теге бөтенләй ясатмаган кешеләр, алар турында да онытырга ярамый, чөнки бөтенләй ясатмаган кешеләр, алар шушы ук мизгелдә авырып китергә мөмкиннәр. Безнең студиядә дә бөтенләй ясатмаган кешеләр. Ясатмаганмы? Балаларга да шулай ук инде кемдер ясатам, кемдер ясатмый дип. Кешедә вакцина бар, ул да булса Данилда. Ул минем иремдә инде, ул үз ихтыяры белән аны ясатты. Без ни өчен әлегә ясатмадык? Мин беренчедән имезүче хатын буларак саналам бит инде. Без күбрәк игътибарны бирәбез иммунитетны ныгытуга. Авырмаган бит инде, авырмагандыр бит шул. Алар авырдылар. Без инде вакцина барлыкка килгәнчә без инде ширләп алдык. Без иммунитетны ныгытуга төп юнәлешне бирәбез, төп көчне. Беренчедән без режимны саклыйбыз. Көн сайын без җиләк-җимеш яшелчәләр белән тукланырга тырышабыз. Балаларны чыныктырырга тырышабыз. Күбрәк саф һавада. Менә безнең буш вакытыбыз булды исә, без кинотеатрларга, тынчу залларга барып утырмыйбыз. Без инде 2 ел спектакльдә караган юк, концертка да барган юк, сәүдә үзәкләрендә дә без вакытны әрәм итеп бирмибез. Без саф һавага чыгабыз. Менә миңа калса, кеше күбрәк теге үз көченә теге иммунитетка йогынты ясасын. Әтиәниләр белән эшләү барамы, Рәхимә ханым? Менә шул ук аңлату эшләре буенча, чөнки без әйттек инде, әтиәниләр һәрвакыт эштә, алар менә инде сез дә билгеләп үттегез моны.
шул ук сәламәтлек һәм эш арасында барыбер эшне сайлыйлар дип. Менә шуннан да әтиеннәр белән аңлату эшләре дә җитеп бетми кебек мәктәпләрдә. Менә чынлап та бүгенге көндә мин шуны әйтәсем килә, әти-әниләр күбрәк эш турында, гаиләне тәэмин итү турында уйлыйлар. Нишләптер менә балалары турында онытыбрак җибәрәләр, чынлап та кәефе булмаса да, бала әйтеп торса да, ата-ана тизрәк баланы мәктәпкә, балалар бакчасына озату ягында. Әлбәттә, менә шушы пандемия вакытында да ата-аналар белән Zoom ашада булай да инде айрым-айрым сөйләшүләр булды, ләкин ата-аналар арасында ничек кенә аңлату эше алып барсаң да, һәрбер ата-ана үзенчә фикерле, шуңа күрә кайбер әти-әниләргә аңлату авыррак булса да, ләкин күбесе барыбер кабул итә. Кабул итә, тәкъдимнәрне кабул итә, аның нинди нәтиҗәсе булырга мөмкинлеген кабул итә. Шуңа күрә әйтәм бит, үзләре үк әти-әниләре белән, балалар ризалыгы белән барып, инде шушы вакцина ясатучылар бар. Безнең тапшыруда да менә иң күп караулар җыйган, ул гадәттә инде шушы QR-кодлар гадәттә кергәннән соң зыян күрүчеләр турында иде. Равилә ханым, сез шулар исемлегендә менә азык-төлек белән эшләүче, туклану индустриясендә эшләүчеләр шул QR-кодларны бетергәннән соң җиңел сулап куйды дип әйтергә мөмкин микән? Әлхәмдүлилләһи дигәндә. Әлхәмдүлилләһи. Чөнки шушы менә QR-код кергәннән соң, әйме, безнең җәмәгать туклану өлкәсендә 50% кеше кимеде. Әйме? 50% кеше кимеде, ләкин анысы гына түгел, менә мин эш ноктага куйдым 3 кеше сакка. Әйме? Алар инде теге карый, теге ялган QR-кодны, мәсәлән, бер кеше ясый да теге телефонында, һәм уларны бер 50 кешегә тарата инде, әйме. Шуны безнең инде кеше кимеде инде, әйме. Мин бит хезмәт хакы түләргә тиешме? Тиеш. Мин теге вакытта әйткән идем, менә пандемия башланган вакытта, мин әйттем, минем һәр вакыт булат подушка безопасности дигән урыслардан, әйме. Менә хәзер минем битте бит инде, битте. Мин кешегә хезмәт хакы ничек түлим ди. Мин шуннан соң бик җиңел сулап куйдым. Инде моннан соң бу бик катыга китмәсен. Оннан соң теге 80% дигәннән. Ул 80%, менә минем гаиләмдә, эшемдә 100% чыгарып чыкты. Билләһи. Вакцина кадатмага карамыйча. Кадаттым, без кадаттык, һәм 100% авыртты. Шуңа инде мин менә бу әйләнеп тагын кайтмасын инде, менә бу кайтмасын. Тагын әйләнеп кайта икән, җәмәгать туклануы бетә. Әйләнеп кайтамы Айдар? Фаразлар ничегрәк? Ләкин менә хәзер шул ук бөтен нәрсәне бетерү инде яшерен батырын түгел, күпләр шул QR-код алу өчен генә дә вакцина ясаткан иде бит инде. Әле ул күпчелек проценты шулайдыр әле. Торга ярамый, чөнки менә Илнур да үз сүзен әйтер, Алина да үз сүзен әйтер. Нәрсә әйтим? Шуннан да менә безнең Россиядә башка илләрдән аермалы буларак, шуннан да менә бу теге кагаз өчен, кирәкле өчен, ресторанга кирип ашар өчен, яисә анда автобуска керер өчен, берәр җиргә барыр өчен, ял итәр өчен, хәтта сатып алучылар булды. Шулай бит шул QR-кодларны. Һәм ялган рәвештә ясаучылар. Бу әлбәттә безнең менә бу 80%-ка карыйм, мин тагын бер кат әйләнемдә карыйм, уйлыйм, чыннан да ул соннар бик дөреслеккә туры килмәскә мөмкин. Менә бу теге сатып алучылар белән бергә санаганда, чыннан да ул 80% бәлки артыграктыр да булырга мөмкин. Ләкин Илнур әйтеп китте, коронавирус бер кайда китми, ул яшеренергә мөмкин, һәм сез бик яхшы хәзер беләсез, Кытайда, Европа илләрендә яңа баштан баш калкый күтәрә ковидның башка төрле штаммы. Матур исемле инде ул. Әйтеп торам мин хәзер. Шуңа күрә санагыз 1, 2, максимум 3 ай. Һәм без яңадан рәхәтләнеп, менә шушы ситуация эләгергә мөмкинбез. Табибларга бирик әле шул сүзне. Ешеннән да менә әле тагын кешеләрдә сораулар туя, әгәр дә без элеккеге штаммнар белән авырганнан соң яңалары эләгергә мөмкинме дигән. Шул ук әгәр дә инде бер төрле штамм белән эләктереп авыр хәлдә булсынмы, ничек җиңелрәк кичерсенме, яңасының эләгү мөмкинлеге зурмы? Әйе, зур дип саныйм, чөнки төрле штаммга төрле антитела бар. Демәк, бер-берсенә алар йогынты ясамый бөтенләй. Коронавирус ул вида специфический, һәм безнең типа специфический дигән иммунитет бар инде. Әгәр ул типа специфический булса, әртиктене без керттек бер тапкыр, башка калган штамм белән кеше авыртмый. Ә вида специфический һәр штамм белән авыртып чыгарга тиеш. Моның икенче дә бар, менә без әйттек 80% коллективный иммунитет. Ләкин вакыт узган саен кешенең менә шушы антителалар әзәйеп барачаклар. Һәм инде менә шу процент ул безнең 80% әкренләп кенә инде чәчә барачак. Шуңа менә бу инде кирәк безгә
Шуны искә тоторга, ревакцинация ул ел сайын ясатыларга тиеш. Әлбәттә, һәр кеше әгәр кеше үзенең сәламәтлеге турында уйлый икән, кызганычка каршы менә бүген әйтеп киттеләр, анда яшелчә ашап кына, җимеш ашап кына иммунитетны күтәреп булмый. Кызганычка каршы менә шушы кешеләр, алар күпчелек алар бит реанимация белән аларның юллары бетә, шуңа инде менә шушы булмасын иде. Шуның турында уйлансыннар иде беренче вакытта. Биле, син нәрсә уйлыйсың бу хакта? Мине гомумән хәзер бер табиб та яратмаячак, чөнки минем гомеремдә бер тапкыр гриппка каршы вакцина ясатканым юк. Менә шулай ничектер. Әлбәттә, безнең арада антиваксерларга күп инде. Шуңа алар минемчә инде бу этик. Мин үземне алай дип әйтә дә алмыйм, чөнки мин менә хәзер мәсәлән баланы имезүдән туктаткач, мин шушы вакцинаны ясату мөмкинлеген әле уйлаячакмын. Ну инде Ничә ел узды иде әле һавада уйлап. Юк, менә яңадан киләчәк. Ни өчен алына каршы килә икән? Бала имезүчеләргә вакцинация ясарга ярый дип әйтә алам. Спутник Вины ясарга мөмкин. Инде бер ел инде ул башта ярамый дигән хәй ярый инде. Һәм рөхсәт әйтләр инде. Димәк, хастаханәләрдән инде хәлне бүген. Шуннан да табиблар башка төр авыруларга инде игътибар итә башладымы? Бер ара бит бөтенләй ничектер һаман инде шу ковид белән генә шөгыльләнергә мәҗбүр иделәр. Хәзер ситуация бераз инде үзгәрә башладымы хәлләр? Хәзер ковид белән авыртучы кешеләр бик әз дип әйтә алам. Минем прием буенча да бүген мәсәлән кешеләр инде онкология буенча мәсәлән килеп инде үзләренең хәлләрен сөйлиләр. Ләкин артериальная гипертензия дигән инде давлениелары күтәрелгән вызовлар була, өйгә вызовларга да йөрибез инде. Шундый ковид белән бәйләнмәгән авыруларга хәзер инде күбрәк игътибар итәбез. Тагын ковидтан осложнение калган пациентлар да бик күп. Хәзер ковидтан соң алып барабыз инде кешеләрне менә диспансеризация, углубленная диспансеризация турында да әйтеп китәргә кирәк. Әлбәттә. Аны туры сөйләргә кирәк, әйтергә кирәк, чөнки күп кенә очрактан менә диспансеризация ярдәм итә дә инде. Сәламәтлеккә гомумән битараф булырга ярамыйдыр һәм менә бу ковид бигрәк тә өйрәтте. Ләкин Равилә ханым, менә шул ук ничек уйлыйсыз? Шул ук туклану урыннарында хәзер инде кулны юып керү мәсәлән, ул бит инде гадәти шул профилактик чаралар. Бәлки дистанция саклау дигән әйбер, аннары инде шул антисептиклар белән куллану. Хәзер әзрәк кешенең фикере үзгәрә башладымы? Менә хәзер шул хәлдә кеше ияләндеме? Иң башта безнең куелган бит инде, тирәк мул кулын җуып килә башта. Аннан соң менә җиткәндә теге раздачага җиткән тагын кулын тегән җуып. Менә шуңа ияләнде халык. Менә анысы бик әйбәт. Анысы кирәк инде әлбәттә. Анысы бик кирәк. Теге QR кодтагына булмасын. Менә ул финанс яктан әзрәк инде яхшы хәлгә чыга алабыз дип әйтә аласызмы? Ой, хәзер генә белмим. Чөнки менә әйтәм, эш тушкада мин менә санап чыгардым, 2 миллион сумлык мин зарплата түләгәнмен. Менә шул QR код ишек төбен саклаган өчен. Бар тик шуның өчен генә. Ул бит менә фәкать менә сатып алган теге берсеннән берсе күчергән. Аның бит паспорты янында юк. Әйме, телефонда бар, паспорты юк. Нәрсә тикшерәсең анда? Ну, кая китәсең? Шуңа инде менә мин инде шундый теләктә калам. Инде безнең менә җәмәгать туклану өлкәсендә халык эшкә калсын. Минем ни булмаса да ярый. Теге ничек әйтим инде мен сезгә. Миңа файдасы булмаса да мин каршы түгел. Менә мин коллективны саклыйсым килә. Шул коллективны саклап аласам, менә бүген монда килгәнче мин җыелыш дидем. Менә ничек итеп без менә калаларбыз. Мин бит опыт бик зур бу ни буенча. Мондый кризислар буенча кайсын үткәнме дә белмим. Шуңа инде Аллага тапшырып, инде бер Аллаһ Тәгаләне сорыйбыз. Безнең тапшыру төгәлләнә, без турыдан-туры эфирда эшлибез, искә төшерәбез. Илнур, кыскача гына менә профилактик чаралар тагын. Инде миңа калса 100 тапкыр сөйләп торсаң да комачаламас. 1 2 3 дип нәрсә эшләргә? Беренче ул әлбәттә вакцинация турында унутмаска. Иң безнең бүгенге көндә иң кирәкле шул гына әйтсәк специфический безнең иммунитет. Калганнары инде аның не специфический. Һәр кеше инде моның турында яхшы белә. Шуңа әгәр дә авырткансыз икән, калган кешеләрне саклап калыгыз. Әлбәттә соң авырткан менә бик шундый риза, авырткан баланы балалар бакчасына мәктәпкә җибәргә ярамый, чөнки бу балалар менә как раз бүгенге көндә безнең алар күпчелеге вакцина алмады әле. Һәм бер җөмлә белән Илнур, ковид белән чикләүләрне бетерүдә нәрсә таян тасылып тора?
вакцинация болып тұра көресің. Демек солайдыр инде, шыннан да, әгер де инде хәзер вакцинация мәҗбүри түгел дип кенә инде барыбер җиңел һәм иртә сулап куярга ярамыйдыр. Шыннан да һәм безгә моны тамашачыларга да барысына да беләсе иде, чөнки беренче чиратта без үзебезнең балаларның һәр кайсыбызның туганнарның, якыннарның сәламәтлеге турында кайгыртсак иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.